Әйе яисә юк. Сезнең киләчәкне без беләбез, сезнең киләсен. Без алмашка килдек, яңа буын. Ерак әле аңа, канатларың әллә ничә тапкыр каерылыр. Хәерле Яшьләр, нинди яшьләр? Калеб яңа күл җыены шушы сорау белән янып, кайчандыр популяр булган Яңа дулкын проектына алынды. Ләкин элеккеге Яңа дулкыннан аермалы буларак, яшьләр белән эшләү берничә этапта булачак. Яшьләргә бәяне яшьләр һәм яшь күңелле өлкән буын бирәчәк. Шагыйрә Илсөяр Иксанова, ак яулыклы апа Фәүзия апа Байрамова. Аерым затларга күнеккән урамнар, Буйка узганда фонарьлар утында. Иң төпчек яңгырың зиратларда аунап, сыннарны рөхсәтсез үпәдер иреннән һәм ахшам эшләпәсе өстеңә авалам. Беренче кешегә һәрвакыт кыенрак, аңлыйбыз Илнарны. Ләкин ул үзен бик лаеклы тотты. Мин дә Илнарга әйе дип әйтәм, чөнки Илнарның шигъри шигырь төзелеше гадәти түгел, эзләнә егет. Бу хәтта Гадел Кутуйларның егерменче еллар азагында, Такташларның егерменче еллар азагында эзләнүләре кебек шигырь төзелешендә яңалык бар. Шигырьләре, урысча итеп әйткәндә, бик кинематографичный. Ягъни аның шигырьләрен кытыңлаганда күзне йомсаң, иманга берәр Сплинның клибы туа иде. Тәрәзәңә каккан чакта, иртә белән салкын яңгыр. Тормышның гадилегенә һәм кешеләрнең ихласлыгына ышана. Ләйлә Хәбибуллина. Тәрәзләрне кагып такта белән Кертмәс өчен кояш нурын да Үз-үземә корыч вәгъдә бирәм. Уйламаска синең турында. Әйтәсе килгән фикер анык, төгәл һәм шигырь чын шигырь ритмына салынган. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт, сорауларыгыз өчен. Әйе. Бераз борчылулы, үзең өчен генә түгел, үзеңнең җаның, мәхәббәтең өчен генә түгел, милләтең өчен дә борчыла торган шигырьләр ишетәсем килә. Икесенең берсен булса да, халык игътибарына андый шигырьләрен генә чыгар. Чөнки булачак галимә буларак, Синнән шушындый фикри шигырьләр дә көтәбез. Әйе, Димар. Яңа дөньяга аяк басар өчен мин монда катнашырга бурычлыйм. Газизҗанова Регина, каршы алыгыз. Истәлек булып калырмын, Истәлек булып калырсың. Матур елмаюың тешләргәдер, Искә алмам. Татар мохитендә үсмәгән шулай ук. Аны да исәп аласыз. Дәрес апай таным. Казан Казанда татар мохите булмавы кызганыч. Сине яратам дисәм, мин дә сине диеп язасың. Менә шул шигырьне шигырь итә алганы өчен һәм аны тәмамлый алганы өчен әйе дип әйтәсем килә. Әгәр без һаман шушы мәхәббәт, мәхәббәт дип җылап утырабыз икән, милләт безнең менә милләт өстенә чыгалар да китәләр. Без шул базда утырып калачакбыз мәхәббәт, мәхәббәт дип. Әзрәк кенә киңәйтергә кирәк. Мондый шигырьләр белән дөньяга чыгып булмый. Дөньяга чыгу өчен милләтеңнең язмышын күтәрергә кирәк. Фәүзия апа, ниһаять, Фәүзия апа ачылды. Без башта сезне танымаган идек шагыйрьләр арасында. Хәзер сез ниһаять Фәүзия Байрамова икәнен инде теге беркайчан күрмәгән кеше дә сезне Фәүзия Байрамова икәнен белде. Аннары, дуслар, икенче ягы да бар бит әле. Гомумән, татар халкы үссен дисәгез, татар халкы алга китсен дисәгез, мәхәббәтсез татар халкы күбәйми. Татарлар һәрчак дөреслек өчен. Ирек сөйсә дә, күтәрә ап-ак флаг. Безне ялгыш күрә күрмәсеннәр дип, татарлар яши бик тыйнак. Синең көйләреңә диңгез атлары бию башкара, син бик тозлы, син әрнетәсең, ә мин үзем бер зур гына яра. Сиңа керсәм, авыртудан шашып, исәрләнеп котырыр тын алышы. Шигырьләрне төшереп, төш, төшереп була, бик яхшы иде. Быел Булат Ибраһим Элек безнең яңа дулкыннар бар иде бит, хәтерлисезме дигән сүзләр белән чыкты һәм инде без чыннан да менә яңа дулкын быел да булырга тиеш. Кемнәр алар? Йолдыз Миңнуллина, Рүзәл Мөхәммәтшиннәрдән кала кемнәр бар безнең татар әдәбиятында дигән сорау белән борчылдык һәм инде менә җавап та таптык. Без 25 кеше чыкты шушы Калеб яңа дулкынны игълан иткәч. Башка кызларыбыз да сайлый ала идек бу 25 кеше арасыннан. Ләкин без үз өстебезгә андый җаваплылык алмадык. Бөтен таякның авыр башы сезгә төште, хөрмәтле жюри, һәм сезгә бик зур рәхмәт.